Эфирда яңалыклары вакыты студияда Лейсан Галиева исәнмесез. Бүгінгі шығарылышының төп темалары. Сок булыгыз. Балалар катнашында авариялар саны үсеше күзәтелә. Госавтоинспекция призывает всех неукоснительно соблюдать правила дорожного движения, быть внимательными на дорогах, особенно по отношению к детям. Также соблюдать правила дорожного движения, элементарные меры предосторожности. Матур парлар Әлмәттә районның үрнәк гаиләләрен хөрмәтләделәр. Яшадык инде, хәзер балаларын үстерәбез, аларны да тәрбияләргә кирәк, укытырга кирәк, кеше итәргә кирәк. Азнакайда иң тату һәм җитез гаиләләрне ачыкладылар. Biz 55 yıl elek 5 par Aznakayda tantanalı rəvişdə Türkəli ütkərgənləri dıkada. Җәйге сезон җитү белән квадроцикл, мотоцикл һәм индивидуаль мобильлек чаралары катнашында авариялар саны сизелерлек арта. Һәр уйламыйча юлга чыгу фаҗига белән тәмамланырга мөмкин. Аеруча вәзгыять балаларга бәйле булганда. Питбайк, квадроцикл гына түгел, хәтта гади генә велосипедта иң беренче чиратта баланы иминлек нигезләренә өйрәтүне таләп итә. Үтәлергә тиешле иминлек кагыйдәләр турында алдагы минутларда. Әлеге кадрда Бөгелмәдә 2 яшүсмер питбайкта кибет янына килеп туктый. Бөгелмә автоинспекторлары җирле халыктан килгән сигналга оператив җавап биреп, вәзгыятькә ачыклык кертергә ашыга. Камералардан язмаларны караганнан соң егетләрнең гомуми файдалану юллары буйлап йөрүләре ачыклана. Урынга бәлик булмаганнар эшләре буенча инспекторларны һәм яшүсмерләрнең әтиеннәрен чакыралар. Нәтиҗәдә питбайкларны штрафстоянкага урнаштыралар. Уважаемые родители, следите за хобби своих детей и не допускайте нарушения ими правил дорожного движения. Күбесенчә әтиенләр аларны уенчык кына дип уйлап балаларына сатып ала. Ләкин чынлыкта питбайк 80 км/сәгать тизлеккә җитәргә сәләтле чын мотоцикл. Ел башыннан Әлмәт районында индивидуаль мобильлек чараларында бер юл транспорт һәлакәте булган. Аларда бер кеше зыян күргән. С целью профилактики аварийности с участием лиц... Аварияләрне кисәтү максаты белән дәүләт автоинспекциясе хезмәткәрләре индивидуаль мобильлек чараларын куллану кагыйдәләрен үтәү буенча рейдлар үткәрә. Юл хәрәкәтендә катнашучылар белән профилактик әңгәмәләр үткәрелә. Дәүләт автоинспекциясе барлык юл хәрәкәтендә катнашучыларны балаларга карата юлларда аеруча игътибарлы булырга, шулай ук юл хәрәкәте кагыйдәләрен һәм гади саклык чараларын үтәргә чакыра. Бу төзәтеп булмаслык нәтиҗәләрне булдырмаска ярдәм итәчәк. Госавтоинспекция призывает всех неукоснительно соблюдать правила дорожного движения, быть внимательными на дорогах, особенно по отношению к детям. Также соблюдать правила дорожного движения, элементарные меры предосторожности. Дәүләт автоинспекциясе кагыйдәләрне искә төшерә. Индивидуаль мобильлек чараларында хәрәкәт иткәндә тротуарларда һәм җәяүләр сукмакларында җәяүләргә өстенлек бирергә кирәк. Җәяүләр кичү алдыннан үзенең куркынычсыз булуына инанып, урамны җәяүләр кичү аша гына чыгу мөһим. Кәрәзле телефонга һәм башка гаджетларга игътибарны юнәлтмәскә, рульне ике кул белән тотарга кирәк. Конструкциядә каралмаган булса, пассажирлар йөртү катгый тыела. Саклагыч кирәк-яракны куллану мәҗбүри. Юлда күренер өчен киемдә яктылык кайтаручы элементлар урнаштыру мөһим. Тизлек режимы 25 км/сәгатьтән артмаска тиеш. Госавтоинспекция напоминает, что средство индивидуальной мобильности является транспортным средством, и при их использовании необходимо строго соблюдать правила дорожного движения. Игнорирование требований правил дорожного движения при управлении средств индивидуальной мобильности может привести к трагическим последствиям. Алсу Нуриева, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Җәйге каникул вакытында балалар еш вакытларын урамда үткәрәләр яки өйдә үзләре генә калалар. Бу чорда әти-әниләргә аеруча игътибарлы булырга һәм куркынычсызлык кагыйдәләрен балаларга тагын бер кат искә төшерергә кирәк. Гаилә, мәхәббәт һәм тугрылык көне кысаларында юл йөрү кагыйдәләрен үтәү турында автоинспекторлар 63-нче балалар бакчасы һәм юл хәрәкәте куркынычсызлыгы дәүләт учреждениесе вәкилләре белән берлектә искә төшерде. Шәһәр паркында имин җәй өчен бөтен гаилә белән акциясе интерактив форматта узды.
Күбрәк кабатлаган сайын мәгълүмат яхшырак истә кала дип саный Эльзира Саврентьева. Шуңа күрә уңайлы очрак туган сайын балаларына юл кагыйдәләрен үтәүнең мөһимлеген искә төшерә. Машинада гына түгел, без инде велосипедлар белән дә балалар белән ял итәргә яратабыз. Һәм инде юл йөрү кагыйдәләрен еш аларга аңлатып торабыз. Балалар бакчасында да, мәктәптә дә, һәм инде өйдә булган чакта да юл кагыйдәләрен белсеннәр дип, өйрәнсеннәр дип инде кичкенәдән үк аларга өйрәтәбез. Чара барышында балалар ребуслар шиша, тематик буяулар буе һәм магнитлы пазллар җыя. Шулай ук яшь әлмәтләргә юлны ничек дөрес кичәргә, нич машинада каеш электрергә һәм махсус балалар утыргычында йөрергә кирәклеге турында сөйлиләр. Әтиәннәр өчен машинаны куркынычсыз йөртү темасына инструктаж уздыралар. Дәүләт автоинспекциясе хезмәткәрләре сүзләренчә, балалар зыян күргән юл транспорт һәлакәтләренең күбесе өлкәннәр гаебе белән барлыкка килә. Барсы да сак булсыннар иде, ата-аналар бигрәк тә хәзер зур юлларга чыгалар. Барсы да ял итәргә үз махсус машиналары белән йөриячәкләр. Шуңа күрә зур юлларга чыкканда сак булсыннар. Вакытны һәр вакыт карасыннар, тизлекне арттырмасыннар. Бала машинада икән, димәк бу икеләтә җаваплылык сорый ата-анадан. Ел башыннан Әлмәт районында 16 яшькә кадәрге балалар катнашында 5 юл транспорт һәлакәте теркәлгән. Аларда 5 кеше зыян күргән. Узган елның шул ук вакыт аралыгы белән чагыштырганда һәлакәтләр һәм зыян күрүчеләр саны арткан. Помните, ребенок учится законам дороги, глядя на вас, родители. Пусть ваш пример учит дисциплинированному поведению на улицах не только вашего ребенка, но и других детей. Биремнәрне дөрес үтәгән балаларга менә шушындый юл хәрәкәтенең яшь катнашчысы дигән дәфтәр тапшырдылар. Биредә балалар үзләренең мәктәпкә маршрутларын төзи алалар. Анда юлны ничек кичергә икәнен күрсәтә алалар. Мәктәпкә бару вакытын күрсәтәләр һәм әлбәттә юл йөрү кагыйдәләре тагын бер кат биредә аларга аңлатыла. Шулай ук яктылык кайтару элементларын ничек дөрес урнаштырырга икәнен күрсәтелгән. Акция иҗат коллективлары һәм башкаручылар чыгышлары белән үрелеп барды. Возле Евы есть специальная часть, где надо проходить с велосипедом или самокатом. Как с велосипедом, как и пешком. Надо проходить только на зеленый свет. Алсу Нуриева, Олег Павлов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Гаилә, мәхәббәт һәм тугрылык көнендә шәһәр күле ярында Әлмәт районының ныклы һәм яратучан гаиләләренә багышланган тантаналы чара узды. Бәйрәмдә без дә булып кайттык. Әлмәт районы башкарма комитеты җитәкчесе гаилә тормышы юбилярларын, күп балалы гаиләләрне, махсус хәрби операциядә катнашучыларның гаиләләрен һәм район тормышында үзләрен актив күрсәткән гаиләләрне шәхсән котлады һәм истәлекле бүләкләр тапшырды. Особые слова благодарности хочу выразить многодетным семьям. Своим трудом и заботой они вносят огромный вклад в будущее нашего района. Геннадий Федорович, Любовь Семеновна познакомились в мае 1974 года. Бу парларга карап, сокланып кына каласы калам. Аларда бер-берсенә карата мәхәббәт кенә түгел, хөрмәт хөкем сөрә. Шул мәхәббәтнең сүз белән генә түгел, көндәлек хезмәт икәнлеген аңлап табыла. Фәрит Фәхриевич белән Наталья Анатольевна инде күп еллар бергән. Алар 5 бала тәрбияләп үстергән. Бүген исә аларны 11 оныклары сөендерә. Аларның олы уллары һәм кияүләре хәзер хәрби операция зонасында. Гыйләҗевләр гаиләсе башлыгы гомерен мәдәнияткә багышлаган. Ә бүген ул монда хөрмәтле кунак буларак үзенә хас юмор хиссе белән ял итүнең күпкә күңеллерәк булуын билгеләп үтә. Быел гаиләне мәхәббәт һәм тугрылык өчен медале белән бүләкләделәр.
Яшәргә балалар өчен, оныклар өчен хәзер үзебез яшәдек инде. Хәзер балаларын үстерәбез, аларны да тәрбияләргә кирәк, укытырга кирәк, кеше итәргә кирәк. Бәйрәм рухын шәһәрнең иҗат коллективлары тәкъдим иткән концерт программасы хуплады. Мастер-классларда теләгән һәркем үз куллары белән кыр чәчәкләреннән кабатланмас чәчәк бәйләме һәм тәкъияләр үрә алды. Без монда 20 гаиләне чакырдык. Алар инде безнең ел буена үзебезнең ЗАГС стеналары эчендә, үзебезнең зданиедә килеп, алдан заявление язып, гаризалар язып инде, мөрәҗәгать итеп үзләренең матур юбилейларын бездә үткәреп киттеләр. Без инде алар белән өмидән югалтмыйбыз. Шуңа инде һәрберсенә бүләк итеп, бүгенге көндә менә без аларны шушы бәйрәмгә чакырдык. КХАТ идарәсе оештырган бәйрәм әнмәтлеләр өчен гаилә, мәхәббәт һәм тугрылык көненең якты символына әверелде һәм аеруча символик рәвештә мәртәбәле кунакларның берсе нәкъ менә 8 июльдә никахларын теркәгән гаилә булды. Бу көнне барлыгы 21 пар гаилә кырган. Азнакайда гаилә, мәхәббәт һәм тугрылык көнен зурлап бәйрәм иттеләр. Бу көнне чаралар Яңа юл бистәсенең Алга футбол манежында узды. Анда районның үрнәк гаиләләрен хөрмәтләделәр. Гаиләләр катнашында муниципаль бәйгеләр, күңелле концерт программасы да оештырылды. Тулырак Эльмира Шәрифуллинада. Тантананы ачып район башлыгы Марсель Шайдуллин бәйрәмгә килгән барлык гаиләләргә иң изге теләкләрен җиткерде. Барыбызны да шундый матур бәйрәм белән, гаилә көне белән тәбрик итәм, мәхәббәт, тугрылык көне белән тәбрик итәм. Гаиләләребез ныклы булсыннар, мәхәббәт артып торсын, балаларыбыз бәхетле булсын. Тәбрикләү чарасына районның яңа өйләнешкән парлары да 50-55 ел тату гомер итүчеләр дә чакырылган иде. Безнең өчен бу ничектер кызыклы шунсы белән дә. Бүген 5 парны озак яшәгән 5 парны бүләкләделәр. Biz 55 ел элек 5 пар Азнакайда тантаналы рәвештә теркәлү үткәргәннәр идек ада. Менә 5 белән кругом 50 ел бергә яшибез, менә 8 май 75 елны кавышкан идек. Шулай итеп яшибез, алай әйбәт кенә исән сау-гына 3 малай үстердек, 7 анагабыз бар. Автотранспорт предприятиесендә эшләдек, икебез дә. Чара барышында районда 100-нче булып туган сабыйның гаиләсе дә бүләкләнде. Алга таба яшь, креатив гаиләләр катнашында әти, әни һәм мин спорт сөюче гаилә бәйгесе башланып китте. Бүгенге ярышларда районда тату һәм дус булып яшәүче барысы 14 гаилә катнаша. Алар өчен 6 төрдә сынау әзерләнгән. Катнашучыларның дуслыгын һәм бердәмлеген күрсәтү өчен менә дигән мөмкинлек бу. Гаиләләр үзләрен көчле, энергияле һәм максатчан итеп күрсәттеләр. Һәр катнашучы бу көннең чын героена әверелде. Җанатарлар да актив булды. Уен ахырында һәркем үз бүләген алды. Эльмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Бөгелмәдә гаилә, мәхәббәт һәм тугрылык көненә багышланган җылы тантана Бөгелмәнең никахлашу сараенда узды. Аның барышында гаилә юбилярларын һәм күп балалы ата-аналарны кытладылар. Тулырак Айгөл Шәрәфиева сөйләр. Бүләкләнүчеләр арасында алтын, рубин, энҗе туйларын билгеләп үтүче парлар. Алар арасында күп балалы гаиләләр дә бар. Районның үрнәк парларын Бөгелмә районы башкарма комитеты җитәкчесе Дамир Фаттахов кутлады. Ул аларга рәхмәт хатлары, медальләр тапшырды. Мин сезне чын күңелдән гаилә, мәхәббәт һәм тугрылык көне белән котлыйм. Һәр кешенең тормышы гаиләдән башлана. Бу төп таяныч. Имин гаилә ул дәүләт терәге дә. Сез гаилә традицияләрен саклап кала алгансыз.
Әлфия һәм юрист Байгузиннар 37 ел бергә гомер иткән. Ир белән хатын намуслылык эталоны булып торалар. Юрист Байгузин аграр көллият педагогы, Әлфия ханым шәхси эшмәкәр. 2 бала, кыз һәм ул үстергәннәр. Хәзер аларны оныклары шатландырып тора. Гаилә бәхетенең сире мәхәббәттә диялар. Серләренең шул татулыкта инде, тигезлектә. Эшләргә ди. Эшләргә тырышырга. Тырышырга, семьяны, балаларны үстерергә, дөнья көтәргә. Сабырлык яшьләргә. Түземлелек. Шул түземлелек, сабырлык инде. Бер-берсен хөрмәтләп яшәсеннәр. Тату гаиләләрнең чарага туганнары, дуслары, коллегалары, балалары, оныклары килгән. Алар бер-бер артлы иң якын кешеләренә котлау сүзләре яудырды. Бүген гаилә һәм мәхәббәт тугрылык көндә илебезнең, республикабызның барлык гаиләләрен котлыйсым килә. Исәнлек, саулык телим аларга. Күп кенә гаиләләр районның ире предприятиеләрендә эшләп, буыннан буынга хезмәт күнекмәләрен генә түгел, тормышның төп кыйммәтләрен дә тапшырып, һөнәри династияларга әйләнгән. Бүләкләнүчеләрнең әлеге чарада балалары, оныклары һәм туганнары булу, аларның гаилә традицияләренең ныклыгын тагын бер тапкыр раслады. Айгөл Шәрәфиева, Яхин, яңалыклар вакыты, Лучи Әлмәт телекомпаниясе. Татарстан Яшлар министрлыгы туй үткәрү өчен 100 000 сумлык грантлар бирә. Бу хакта республиканың яшьләр эшләре буенча министрының беренче урынбасары София Галиева Мустафина хәбәр итә. Никахлашу өчен акчаны 35 яшькә кадәрге яшьләр ала ала. Грант алу өчен Татарстан дәүләт хезмәтләре сайтында гариза бирергә һәм видео-визитка язып куярга кирәк булачак. Шуннан соң гаризаны 5 көн дәвамында караячаклар. Откан очракта картага 100 000 сум күчерәчәкләр. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль челтәренә кереп, Лучи Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбыз да рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Моннан тыш сез үзегез дә яңалыклар, актуаль вакыйгалар һәм проблемалар белән уртаклаша аласыз. Моның өчен экраннарыгыздагы сылтама буенча күчәргә мөмкин. Төбәгебез өчен сыйфатлы һәм мөһим яңалыкларны бергә булдырыйк. Бүгінге шулар иде. Милли Сәнгалиева һәм монтаж операторы Динара Гайнединова сезнең белән сау булышабыз. Исән сау булыгыз.